Өткен елыбыз, үткә баручы елыбыз шундый фаҗигале вакыйга булды инде. Альфия апа бездән китте, ләкин аның җырлары бездән күңелебездән китә алмый бер качакта. Без аның белән һәрвакыт нидер бер зур рухи әңгәмәдә кебек, һәм без сорадык менә Рабит абыйдан аның турында сөйләргә дип инде. Һәм Рабит абый хәтта безгә аналог рәвештә кассета алып килде. Тавышы белән. Исән саулармысыз, арумысыз, яхшымысыз, сәламәтмисез? Ne kadar исәнләшү шәкелләре даими. Biz монда тарихи урында утырабыз. Ширек күл буенда. Монда 3 күл булган. Мунча күле, арырак. Ширек күл һәм Шишмә күле. Ширек күлдә су шәрлек булмаган. Менә монда Харитонов йорты бар, менә монда аркасы чыга, менә бу бугай Харитонов йорты. Кайсыгыз белә? Менә Харитонов йорты ул Соки воды пишмак йорт менә монда. Менә монда пишмак йорты, әйме? Ул Сөембикәнең йорты. Аның урынында Сөембикә йорты булган. Һәм ул менә мунча салынган булган. Сөембикәнең бакчасы булган. Ул менә Кремльгә инде барганда инде мин аны санап чыктым, хәтта әйме 1500 adım bulgan idi. Şunday tarihi oran. Hem bu zamanda diye hatlı Kazanlı Cimirgen'e kadar Rus armiyası, Moskov armiyası mında ile hücum bilen yollap alırga deyip el vakitte işleri jitmey. Менә шушы Ширек күлдә аларның туплары бата. Нинди дәрәҗәдә булган? Пушки утонули, противник вот здесь. Менә туплар су астына киткән. Бәлки кыш көне булгандыр, бузга ашанып кергәннәрдер алар, ул хәлләр булгалый. Инде кереш сүз булды инде бу сезгә таныштыру йөзеннән. Альфия Абзалова турында бит. Инде миңа сөйләргә куштылар. Мен Альфия Абзалова белән без күрше булып яшәдек заманында. Мин 12 сәгать аны яздырдым. Менә берничә кассетаны алып килдем, һәм видеога төшердем, һәм аудио кассетага яздырдым. 12 сәгать буена мин аны сөйләттем үзеннән, һәм ул бер китап булып чыкты. Китабы сатылып бетте, аны таба алмыйсыз сез. Альфия Абзалова дигән ул китап, рәсемнәр, альбом белән. Һәм менә шушы 12 кассетадан да тутырып мин инде ныклап яңадан тулыландырылган нөсхәсен китапны чыгарырга уйлыйм. Ләкин менә кызык кына бер вакыйга булды, әле яңа гына. Сезгә килгәндә бер кыз мине куып тотты. Әйтәм, мин кызлар минем арттан жүгерерлек булгач, әле рәтләр икән дип тә сөянеп куйган идем инде име. Ләкин ул эш белән булды. Рауза Хуҗамәтова дигән язучы, ул күптән түгел генә җырак Көнчыгыштан килгән. Хәзер басыла, рус матбуатында басыла. Менә ул миңа атасы саклап калдырган Альфия Абзалованың 18 яшьлек чагын алып килгән бу фото бер җирдә дә юк. Менә ике фото. Менә мин инде бу фото минем өчен табыш. Бу бер җирдә дә күренмәгән, басылмаган, һәм аның әтисе саклаган, аңа бик зур рәхмәт. Һәм китап чыгарганда biz бу фотоларны кулланачакбыз. Һәм Рауза ханымга һәм аның атасына олы рәхмәтләр. Менә кире кайтару шарты белән карый аласыз, килеп алыгыз әле миннән. Йөртеп Альфия Абзалованың 17-18 яшьлек чагындагы сурәтен карый аласыз. Менә шулай әйтеп, без әкренләп кенә Альфия Абзалова турында сүзне дәвам итәбез. Сорауларыгыз булса, әзерләгез. Кинода төшердек, документаль кино төшердек, минем сценарий һәм минем операторда булып хезмәт иттем, һәм режиссерның берсе булып мин хезмәт иттем анда бит. Ул тулыметражлы документаль фильм Альфия Абзалова, ул Моң падишасы дип атала. Интернеттан сез ул filmni qarый аласыз. Ул ике җирдә, Нурбәк сайтында һәм Абзалова сайтында ул фильмны карый аласыз. Без тырышкан кадәр
булдырылган кадәр ул фильмне әйбәт эшләргә тырыштык, ләкин мин бит профессионал режиссер түгел. Ни бар шуның белән эшләдек, чөнки мин менә шушы 12 сәгать күрше булып торганда аның пәрәмәч пешергәннәрен, больницага, хастаханәгә җөргәннәрен, авырганнарын, операция ясарган, мин аның артыннан калмыйча төшереп җөрдем, чөнки 3 ай эчендә Әлфия Абзалова үләчәк диделәр. Табиблар комиссиясе, дәрәҗәле табиблар комиссиясе 3 айда калган гомере диделәр. Шуңа күрә мин бөтен эшемне ташлап, Әлфия апаның артына тагылдым. Менә шушы сабын савыты хәтлегенә ул камера, шушы сабын савытына төшерелгәннән барлыкка килде фильм. Ул профессионал оператор түгел, мин профессионал оператор түгел, ләкин шамалы белән төшергәндә аның име жарап куйды. Һәм ярап куйды. Менә шушы әле ул 12 сәгать. Бу бит әле 1 сәгатьлек фильм генә иде. 54 минутлык. 12 әле калган 12 сәгать бар бит әле Тире Әлфия. Тире Әлфияны без яңадан эшләргә тиеш бу фильмне. Менә ул ничек итеп аның тамагында менә аның рәсеменә бу 18 яшендә рәсемендә дә бар аның миңе. Бу якта миңе, менә шул миңендә аның рак иде. Шуның рагын алдылар. Ул менә 20 ел яшәде, Аллага шөкер. 3 ай гомере калган дигәннән соң. Менә шушы калган бөтен менә шушы һәвәскәр камера белән төшерелгән Әлфия апаны, Тире Әлфия апаны яңадан зур итеп чыгарга кирәк кино итеп. Минем максатым шул. Инде сезнең игътибарыгызга ул барып җитәр. Анда мин бер нәрсә дә өстәмәдем. Бары тик Әлфия апаның уйланып җөргәнен генә төшердем. Аңа музыка да кирәк түгел, җыр да кирәк түгел, ләкин бөек җырчыбызның һәр хәрәкәтен төшергән бу тасманы без карарга тиеш. Һәр хәрәкәтен. Әлфия Абзалова белән без кичә турылар үткәрә торган идек. Ишеккә ишек күрше идек. Кайчагында ул безгә кунарга керәде, үзенә йокларга урын булмагач, чөнки гаиләсе күп, кызлары күп, оныклары күп, кунакка кайтып төшәләр дә, әйдә сездә генә йоклыйм әле дип. Ләкин ул бер кайчанда караватка ятмады, ул идәнгә ятты. Башына ниндидер бер такта куядыр иде, мендәрен дә кирәк түгел, ястыгын да кирәк түгел, ул шулай теге сәяхәткә күнеккән, нәзберек түгел, тәфсирләми, кайда йокы килсә шунда тәмле була. Әйе, менә шушы әйттереп мин сезгә планны да сөйләдем. Яңадан китапны чыгарга кирәк, тулыландырган нөсхәсен, һәм яңадан документаль фильмны эшләргә кирәк, тулы нөсхәсен. Ул 2 сериядан да ким булырга тиеш түгел. Чөнки без аны дирек килеш күрәбез. Менә кем бар безнең оператор, бер тавышын тыңлатып китик әле. Узак тыңлатып булмас монда. Жалганнан икән бу Батулла дип әйтер өчен генә алып килдем мин бу кассетаны, чөнки анда 40лап кассетаны мин сүрәттә җырый алмыйм. Менә шунда тавышы, нинди дә булса тавышы барды, шунда тыңлап карыйк әле. Син килгәнче мин сөйли торырмын, сез сорауларыгызны әзерли торырсыз. Әлфия апа ул инде сирәк очрый торган талант, уникаль шәхес дибез әйтә. Нәрсәсе белән уникаль? Сез аны бик яхшы беләсез. Siz bilasizmi? Җырчының гомере 10 ел, артык дигәндә 20 ел җырчының гомере. Сез шуны беләсезме? Чөнки менә зуң гомерле җырчылардан анда Пугачева анда әйтик, Магомаев, әтисе татар, кстати, күптән түгел менә Звезда Поволжьеда чыкты кичә. Кичә Звезда Поволжьеда чыкты, аның әтисенең татар икәнлеген, Мөслим Магомаев. Шуңа күрә бик шибәр ул. Әйдә, сөйләтә, сигрәк. Буран белән Агыйдылны авыр кылып чыкканыңа белән Агыйдыл атымны тизергә тиешләр иде. Бу минем әти ул. Мин 6 яшькә кадәр шунда тордым бит. Минем әнием 3 айлык кыз. Әним минем кайткан әтием кичек картойнага шыдай алмаш курсаклар минем белән бер җаламый бит. Мин кайтып Акташта бәбәйләгән әнием. Бәбәйләп миңа 3 айлык булгачтым, 4 ай чыккач, әти килеп алган, ишмәм дип. Барбер әтине әнине кыйнаган, бөтен изгән, бары әни шушыннан уже киткән, кайтмады.
iş bala taptı, bütün size içinde hatırımda bir kitapta da şu yazılar. İşte, göz ağzımda bir talar benim. Dilimine varmadım, niye bu balanı ötüresiz dibeyterge. Rahmat. Mana Bütün sırgın mana ko'rasiz, men endi tege yana shu she'rlar turida söylüyor hozir daima. Mana shu shunday aning 12 soat bo'yina men endi bir kundagina tugul, yillar bo'yina biz aning bilan 5 yil ko'rishib bo'lib turdik. Yozilgan yozmalar bu. Narsa söyleydireyim sana hala. Xatir bir ha? Uzun ömürlü Ay rahmat. Mana bilasizmi, xotin menga imi xatiring nasaraydi deb kindirmoyi olib qaytib ishirta boshladi hozir. Mana shunga ko'ra kirgan sayin kindirtami keladi. Emishtir xatirini yaxshirta ekan kindirmoyi. Mana ishga sayin xatir bita bora. Lekin yangadan orak icha boshlarga ekan deb turib. Alloh saqlasin. Uzun ömürlü. Mesela o'ylab qarag'iz, 20 yil pek sirak jırlaylar profesyonel jırlar. Endi bu şaldır bildiren bizning itirodida olar 5 yilliklarning ömürleri uzun tugul. Alfiye apa 60 yil jırlagan kishi. O'ylab qarag'iz, siz mana ilhamdan aqshulay. Bular bir Guinness kitabına kirittirilirlik iki şahıs balaqaylar. Qaysi millatda bor 50 yil jırlagan, 60 yil jırlagan jırşa ham tovushi bitmagan, xalqdan avtoritet bitmagan ana shu. Azirlarga kerak dokumentni Guinness kitabına. Bu bit unikal bir jamoat. Kimning kishi bor, kim jurnalist, kim yozsinlar, maqolalar yozsinlar. Qiymaldamaslarmi bunda bizning oq yurtdagilar Guinnessga kiritirga. Biz bit Guinnessga kiritsak, o'zimizni ko'taramiz, xalqni ko'taramiz. Mana bizga yolg'onsiz men sizga aytib turaman, bit 50 yil jırladım deb aytavlar Alfiya apa, lekin ol 60 yil jırladi. Chunki ul agit brigadalarda, bola chog'ida agit brigadalarda jırlab yurgan kishi. Ul sahna tugilmini, ul xalqqa xizmat etib tugilmini. Shulay bo'lg'ach 50 yil qonuniy ham 60 yil endi üstəb aytganda 60 yil jırlagan, tamog'i bitmagan kishi ham sahnada o'lsam edi degan edi ul Alfiya apa. Sahnada o'ldi da, ma'naviy sahnada o'ldi, chunki ul imit ağırgan çığa, hatta ağırgaç 20 yıl jırladı. Mana bundan tamağından rakını olgandan soň 20 yıl jırladı. Bilasizmi? Endi bir oy tugilmini bu. Qahraman tugilmini. Sotsialistik xizmat qahramoni tugilmini nega bermadilar? Guinnessga kirishlik tugilmini nega kiritmadilar? Biz tatarlar miskinmi shu qadar o'zimizning shaxslarimizni yo'qlay olmaymizmi? O'zining qahramonlarini yo'qlay olmagan xalq tugil ol. Ol bitarga mahkum. Boshqa kishilardan kunlashib, ularga mahkum. Biz shunday darajaga tushdikmikan, dünyasında zamanında dirsilkitgan, dunyoni dirsilkitgan tatar xalqi shushlay miskinaya boramizmi biz? O'zimizning jirshlarimizni saqlay olmaymiz. Qaniya farqi ketdi buyuk jirshi. Bir yo'li iki yo'g'altuv, ular bek do'stlar edi. Hem ular bir-birisinden kunlashmaydi, bir-birisine yordam eta turganlar edi, hem ularning o'ngishina suyuna turganlar edi. Bir qachonda kunlashmadi Qaniya boshqa jirchilardan. Chunki u o'zi zo'r yuqorilikda edi. Alfiya apa da kunlashmadi birgina jirchilar. Jirchilardan kunlashmadi. Chunki uning o'z o'rni bor edi. Mana endi qo'yga kelib tushdi tatar xalqining engsasini, ikki jirchimizni yo'qoltdik. Endi hozir tag'inda yo'qoltasizlar bordir hali, ona azir bo'lirga kerak. Lekin azir bo'lirga kerak, ularga baha berib. Chunki ular aytik masalan bir necha jirlarda netalada narodniy artist SSSRni yeb beralar. Bular narodniy artist SSSR bo'lirlik jirlamadimi? SSSRni 11 ming kilometr bulay, 6 ming kilometr yarım bulay SSSRni
20 qat aylangan Alfiya Abzalova bilan İlham Shakirov, Haniya Farqi SSR'ning xalq artistina loyiq tu'ilmini? Loyiq. Aniga biz og'zimizni yumib o'tiramiz. Berengi turunda qayqirtamiz. Ishkanmikan, ishib jig'ilganmikan, nishi guldi ekan ondaimi? Ey, iri qiynagandirali. Mana bizning qayg'imiz narsada. Onun san'ati turunda o'ylov yo'q. G'aybat kerak bizga. Qayda isirib jig'ilgan anda, qayda qiyiq atlagan. İşkendir de belki. Sizning ne işiniz? Onun san'ati oyiq. Çıdıy almag'aç işkendir de belki. Uyta bilirge kerak. Ulu bula bilirge kerak vaq g'aybatlardan. Allah Teala o'zi de riza tugul bu g'aybatchilarga. G'aybat taratu eng zo'r gunohlarning birisi deb yozilgan Qur'onda. Mana bular turunda o'ylaygali jamoat. O'ylaygali, söylemek g'aybat büyük kishi turunda. Bulmaganını söylemek, bulganı bulsalı bir hal, bulmaganını söyler mi? Alfiya apa bişaraqay imi jılı söyledi Başkurtistan'da sahnada işip jığılganda көтеріп alıp çıqqanlar eken Alfiya Abzalovanı deb yazganlar obkomga. Anindi bu işlemi. Bu bizim köşedeki KGB yaşol nitam eken. Alo. Şul ta'sir etem ekan, emi. Narsa deb qolgan emali? Ayy, ol biz ranjish jamoat, o'zingizning buyugingizni saqlag'ingiz, ishlab shulay qilanasiz, siz emi bo'lmagan bir Alfiya Abzalova bilan men necha yillar umrlar bo'yina ayt konsertlarda ham ko'rishib bo'lib yashagan kishi, onun isirgan chog'ini men ko'rmadim. Ufada isirib jig'ilgan emish. Batiyev chaqirtib ala. Ul vaqtda emi obkom sekretari. Hem SSR'ning xalq artisti berirge chaqiralar deb o'ylasam, isirib chiqqansың deb g'aybat suylarga chaqirganlar deyildi. Bu yurakka yaratuvulmini? Şamalap suylarga kerak. Aytigiz dostlarınızga da şamalap söylerge kerak. Zinhar pişiranmık biz. Zinhar elfiyelerini, haniyelerini, ilhamlarını pişiratıp o'zimizda pişiranmık biz. Onlarning san'ati turunda söyleşik biz. Onlarning nishik o'zlarin adabli tutuvlarında turunda söylerge kerak. Boshqalar bilasizmi? Ana bütün imi radyo, televideniyada pus говорятlar onda ime kishini ko'taralar bi. Kishini ko'tarar, mana bugun o'lgan, mana Malaxov endi soat yarimlik topshiruvchi kecha o'lgan kishiga. Biz hali qachon ishlaganimiz bor Alfiya opa turunda, Ilham turunda, yoki onda imi Haniya turunda yuqlaymiz biz ay. Men sizni sugarga chaqirdim mu'aymandayim. Siz g'ayibli tugul albatta. Men ana sizga qishqirmayman. G'aybat söylevchilarga qishqiraman. Siz endi menda kelgansiz ekan, siz endi sof ko'ngilli kishilar, Alfiya opa turunda yaqin o'ydagi kishilarsiz. Men orqa imonim kamil, shunga ko'ra men sizni g'ayiblamayman. Oğlum sen aytam kelinim sen tingla deb siz boshqalarga yetkirsin uchun g'aybat söyley boshlasalar og'izlarini qoplarga deb söyleyman men sizga bu hallarni. Ayye, mana shunday yozmish jamoat. İlham Shakirovning otasini olib kelib otdilar. Yetim qoldi. Alfiya opa yetim qoldi. Bütün yoqlab yetimlar yurtunda o'sdi. Nindi og'ir turmushlar kechiribdi imi. Alfiya opa o'zining bütün 6 yetim singlisining opasining balalarini to'ydirdi. O'zining 2 qizini o'stirdi. Borsin fatir bilan ta'min etdi. Borsin üstün kiyindirdi, yuqori bilim berdi. Bir kishi ishlay olmagan, 10 kishi ishlay olmagan Alfiya opa 8 yetimni tarbiyalab o'stirdi o'z tomog'i bilan. Shushini biz qiynayqmi? Shushini turunda biz g'aybat suylikmi?
ilham matematik. Şartlatıp kire alabığa da fizmatqa kilip kire, iman garizanı bire bişli. Bir zamanla bana isimini çıgarbileler divarga. İlhamның ismi yok. Çünkü atası halk düşmanı imiş. Bu udar tügülmeni. Bu jan yarası tügülmeni bulaşak zırşıga. Mene ne işin mınglı ol? Mene ne işin İlham Şakirov imi hatta şayan jırlarını da qaşın jıyırıp usal itip jırlay. Çünkü ol qiyında ösken. Yustik degan nemis o'qita matematikadan ul vaqtda yustik olgan imtihonni bishli olgan aytgan İlham endi jirshi bo'lib ketdi. Shundan Alaboga kelgach yustik hali qort bo'lsa da esan ekan ul Povolskiy nemis ema shundan edi. İlham bilasizmi seni ne işin qabul etmediler? Mana bit andingdi otasi türmede shuni deb. Matematikni yo'qotdik biz. Lekin yustik aytgan sen qo'yg'irma sen jirshi bo'lib ketolmaydiring matematik bo'lsang degan edi. Anda da joyini topgan yavrey. Ailesini topgan mi? Şunlap da. Mana şunday hallar. Biz de jirshida bo'lg'achda qaldir bo'ldir shol umrib aqcha oladi deb o'ylaysizmi? Yo'q, artistning aqchasi ko'p tug'iladining sovetlar vaqtida 400 tiyin edi. Bir konsertda, masalan meni Alfiyani 48 so'm edi. Minutalarni tugal bilib siylasham. İlhamni 18 so'm edi. Bir konsert qayindi u. Yılga endi 200 konsert verirge mümkün. Hesaplap çıkarınız. Matematik bitisiz imi. Hesaplap çıkarınız köpmü? Umru bakşa vermediler ilk vakitte. Şuna göre biz zinhar balakaylarım meşhur kişilerinin meşhurluğuna kızıgıp olar turunda gaybatçilik görmeyiz. Gaybatçilikçilerinin ağzın tumalarlık cevap bulsun bana bu. Endi hazır sorularga ko'shik. Menga necha minut vaqt berilgan edi? Ko'pmi mening vaqt? Ha? Hayot boshqa. Botqancha men xotinga qichqirga tovush qolmaydi bitandan so'ng. Ayya. Ayda so'rovlaringizni bidagiz. So'rovlaringizni men qadari hal javob bera olam sizga. Alfiyapat turundami, İlham turundami, Xaniya turundami. Xaniya menda o'qib chiqdi. Teatralniy uchilishida menim klassga kelib kirdi, u 2-sinfga kelib kirdi. Artistka bo'lasam keladi dedi. Jirlab kirdi endi albatta bek jiri menga bek yoqadi. Ham u bek zo'r populyarlikka oladi. U diplom spektaklini bek yuqori natijalar bilan keldi. Ham men mana shu Kremlyovskiy teatr deb shayartib siylamiz. O'chma teatrga men bosh rejissyor bo'lib keldimda. Xaniyani qabul etdik artistlikka. Hem men ona muzikal komediyada bir rol verdim. Egizakning birsin. O Akko'garshinlar deb ataladir edi. Hem o shunda ochilib ketdi jirshi olarak da hem artistka olarak da. Teatr uchilishida ham aktyorlik ustaligi o'qitganim menga ona yordam etdi. Onun o'zining tovushi bor edi. Menim anda ol qadar zaslugim yo'qdir onun tovushi bo'lganda. Lekin u mana shu jirshi artist bo'ladi. Masalan, Alfiyada shulay. Alfiya jirni spektakl etib qo'ya Alfiya biz. Pugacheva o'xshaydi. Pugachevning da jiri u bir spektakl. Alfiyaning da jiri bir spektakl. Alfiya shayan jirni yandira. Mungli jirni jilata. Sening talanti. Xaniyada shulay. Ana Xaniyaning da Alfiyaning da bir o'zinchaligi yog'i bor. Ular so'zlarini oshiq aytadilar. Masalan men jirshini qadar motor tovushli bo'lsin, 8 konservatoriya bitirgan bo'lsin, ema so'zlarini anglamasa men ani jirchiga sanamayman. Nishin ul apkradovit nima? Men bitmi 8 so'm aqsha berib kirgan 4 so'mni o'rlay. So'z eshitilmagach bit tijoratini o'rladi degan so'z. Bu qaraqliq bu. Artistlar tarafından, qaraqliq jirshi tarafından. Çünkü men 8 tankalikni berib bitirmayman jirlab. Şuna göre men andi jirshilarni
Тавышка игътибар бирә, акыра тегендә имез сүзне санламый. Ана телен санламаган җырчыны мин җырчыга саналмыйм. Санамыйм. Менә шуңа күрә минем яраткан җырчыларым сүзе ачык булсын. Моңа булсын. Һәм драматик сәләте булсын. Менә инглиз телен аңламый безнең, әллә ни сакау тел ул, ләкин инглизләр җырлаганда һәр сүзен кабатлап була. Менә нинди дикция. Испан телендә анда Лолита Торрес бар иде заманында, улар белә, име, диге җырчы кино актриса, име. Менә име ул испанча җырлый. Тарра сараллы маракаррата бүтән нәрсәсе ишетелеп тора бит шуның име. Менә булар профессионал җырчы. Бездә бут капшыралар, кайнар бадамга капкаптырда җырлыйлар шунда име. Тулды бит хәзер эстрада шушы белән. Кайнар бәрәңге капкан җырчылар белән тулды бит. Мин сезне сүгәргә чакырдым буга инде бая әйттем. Әйдә, беләгез сорауларыгызны, мин күп сөйләдем инде. Сорауларыгыз. Сорау бирү наданлык галәмәте түгел, сорау бирү белергә тырышу галәмәте. Ана, минем малайлар күп инде бу тирәдә. Әти дип кычкыра. Менә шулай иттереп мин магнитофонымны алып, унутмыйча айымы, алып һәм фотоны да миңа кайтарсагыз, фотоларны да миңа кайтарсагыз. Чөнки ул бик кадерле фото, булар уникальный фото җәмәгать. Гел һич ялгансыз менә рәхмәт. Рауза ханымга рәхмәт. Менә бит табыла бит әкрен генә материалларда табыла. Эзли белергә генә кирәк. Ярар, сорауларга күчәбез. Мин ордымда буга инде. Аннан соң әле тагын пропаганда. Менә монда кинозал бар, име? Кайдадыр. Шунда минем малайның Байбулатның дипломный спектакль киносын күрсәтәләр. Кыска метражлы фильм. Половинки дип атала. Мәскәүдә кино мәктәп бетерде 2 еллык. Шунда ул диплом яклады. Шул дипломын күрсәтә менә монда. Бу диплом алды нидә кинотавр дигән җирдә Ялтада приз алды. Хәзер менә бүгенге көндә аны Калининградта карыйлар. Ул кинофестивальгә китте. Мөселман киносында ул күрсәтелергә тиеш. Половинки дигән Байбулат Батулла дигән инде ул үзенең исемен шул кинотаврда приз алган фильмын карарга була менә хәзер. Инде хәзер теге фурсаттан файдаланып мактанып та алдым инде. Малаемның кем икәне турында. Ярар. Siz bit bu provokasyon sorau cemaat. Hozir menim jonimdan olacaklar bit neler yeme. İsmini atamaganlar. Zile Sungatulina, Vini Regali, Vini Ganiva yeme. Yaşlardan Oygul Bariva, Tina yaşlar onun. Indi men hozir Jitim yaşaгач хәтерем дә бетте. Исемнәрне бик онытып, хатынның исемен дә онытып качаганда. Шуңа күрә хатынның ялгышмасы өчен әния, фәния, сәния димәдән өчен карчык кына дим мин аңа. Ялгышмыйсың, бетте кит. Перспектива бармы соң дип әйтәсең килә минем? Перспектива нәрсә перспектива? Ул халыкның үзеннән тора бит. Халык эченнән чыккач, менә мәсәлән, Dina Kemali? Dina Garipova. Kimdan kim? Yoki anda Kemal ikkinchisi Elmira Kalimulinalar. Jingib chiqqan kishilar bu. Chiqa tura, akringina chiqa tura talantlar. Talantlar chiqa tura, lekin ularni tarbiyalarga kerak. İhtibor kerak. Masalan, shu ikki qizga fatir berdilar. Endi ketdi. Biz 21 yil ishlaymiz anda bizga fatir. Onang boshi
Sen de jırla. Kim seni tiya? Jırla sana da prezident verir. Golsta jengip çık. Sana 2 bölmeni verirler. Niye gaybet? Gaybet. Bana kızık olayım ben. Sen kim aytmışsın? Gafayı tekizin. Kütünden kilmegeç nersege kerek. Mümkünlüğünden kilmegeç. Niye kişini gayıplıysan? Var bütün dünya alıp çıkka. Tatar halkı deyip Tatar deyip şey kılgan. Yaki yandan Rudolf Nureyev neydi? Nerse көрсеткен ol Tatarga ol bende. Ha? Bana şu şuray aytuşlar var. Üstegilerde de imi Nureyev biz Tatar halkının nerse işlegen soň işlerge mümkünlük bermediler bit ana. İşlerge mümkünlük berseler ol mundagayda 2 tapkır qaytdyk Kazanga. Avru kiliş qaytdy dirijor bolup Kanı tarta, ol bik köp işler işlidir. Mında renjitmegen bolsalar. Ol büyük ol. Bütün zamanlar için büyük. Biz şundan köpsine biz. Yardım eder idi. Niye yardım etmez? Ebrahim Sofya Gmaydullina. Nerse işledi Tatarga. Bir nerse de işlemedi. Lakin biz ona yurt saldık. Ana özünün yurtunu tüzüp berdik niye? Muzey etip, şab etip. Rahmet, bir gaybet, hükümet gaybet. Bana uylap bitirmeyler. Uylap bitirmeyler. Rahat Sağdiyev nerse көрсетті Tatarga. Birer fizik hazırladı mı? Eisenhower'ın kiyağı bulgaç, manda көтеріп alabız evet. Özümüzniki көрмейбіз. İşlegen kişini көрмейбіз. Nureyev anın qaravı Tatarını bütün dünyaya tanıttı. Hem özünün gündeliklerinde Tatarlığın yaşarmadı. Tatarının hulkını açıp berdi. Min şuna göre yaxşı beydi, min işimde Tatar jeni oturadır edip. Bunun için SSR'nın halk artisti verge gerek bundan. Onun köp sinirge gerek. İyi.